Амин. Вассалату вассаляму аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Аллаһ субхану ва тааля хамд сәнә булсын. Аллаһ Тәгалә һәрбер эшләгән адымнарыбызны саваплардан язып, кыямәт көнне җәннәткә керә бер сәбәп булып торса иде һәрберебезгә дә, иншаллаһ. Абу Ум аль-Бахилидән бер хадис килә. Бөтен алимнар фикере буенча бу хадис хасан, яхшы дип атала. Аҗиба раббуна мин раҗуләйн. Аллаһ субхану ва тааля безнең Раббыз ике төрле кешедән гаҗәпләнә. Бу яхшы мәгънәдә килә торган сүз. Гаҗәпләнә, ярата. Раҗулин thara an витаихи ва лихафихи. Беренче кеше ул тора төннә үз караватыннан, җылы, яхшы караваттан, рәхәтләнеп йоклаган бит әле генә. Менә ул тора анардан. Мин бәйни хуббихи ва әһлихи. Үз хатынын, үз гаиләсен калдырып, иля салатихи, намаз укыр өчен. Бу кеше төнге намазга тора. Ул бит авыр нәрсә. Хәтта Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, татаҗафа җунубухум. Яткан урыннарыннан үзенә торгызалар. Ягъни белдерә Аллаһ Тәгалә, бу авыр, җиңел нәрсә түгел кешегә. Ләкин бу кеше төнлә уянып тора үз караватыннан. Янында хатыны җылы, кочаклап йоклыйсы килә бит, шулай бит. Йоклыйсы килә, үзе бер йоклыйсы килә дигән бер зур нигъмәт. Ләкин ул аларны калдыра. Йокыны да, караватын да, хатынын да, гаиләсен дә ни өчен? Аллаһы белән берләшер өчен, Аллаһ белән сөйләшер өчен, тәһәҗҗүд намазы өчен. Иля салатихи. Файкул Аллаһу ли малаикатихи. Аллаһ субхану ва тааля фәрештәләргә әйтә икән. Менә уйлап карагыз. Менә бу дөньяда әгәр дә бөтен президентлар җыелып беребезне искә алсалар, о, дәрәҗә. Бер яктан искә алдылар, икенче яктан бер кеше дә алар арасында сиңа зыян китерми. Чөнки шундый дәрәҗәдә сине искә алдылар. Ә иң мөһим җыелыш ике дөньяны карасак, бу бит дөнья 60-70 ел гына. Аннары кабердә яшәү, аннары кыямәт көн, аннары мәңгелек. Димәк, иң зур җыелыш ахирәт белән бәйле җыелыш. Бит Аллаһ субхана ва тааля ул җир шарына түгел, бөтен күргән йолдызларны, бөтен күкләрне яратучы. Һәм менә ул Аллаһ субхана ва тааля искә ала шул кешене менә шул җыелышта. Бу иң зур дәрәҗәле җыелыш. Нинди генә бу дөньяда җыелыш булмасын, ул якын да белән тормый. Чөнки ул җыелышны җыела бөтен әләмне яраткан Аллаһ субхану ва тааля. Сиңа аяклар, куллар бирүче, йолдызларны, кояшларны, тагын бер тапкыр әйтәм, бөтен күкләрне. Нәрсә ул күкләрдә без белмибез. Хәтта әле беренче күкне бөтен бөтенләй өйрәнеп булмады әле. Нәрсә бу дөньяда? Алимнар хисаплап алдылар, э, фақат 2 триллион галактиканы санап алдылар. 2 триллион 2, 2 мең миллиард галактика. Бу санап алган гына фақат. Әле нәрсә дәвамында белмибез. Бу беренче күк әле. Һәрбер галактикада уртанча карасак 400 миллиард йолдыз. Аллаһ субхану ва тааля һәрбер планета турында белә. Ул гына түгел, һәрбер тузан бөртеге турында белә ул планеталарда. Нинди көч куәт. Һәм менә шул Аллаһ субхану ва тааля шул кешене шул җыелышта искә ала. Фаякулуллаһу ли малаикати. Һәм Аллаһ субхану ва тааля үз фәрештәләренә әйтә. Унзуру иля абди. Карагыз, менә бу минем колыма. Фара ан фирашихи ва лихафихи мин байни хуббихи ва ахлихи иля салатихи. Ул ди намазга торды. Үз караватын, җылы урынын, хатынын, балаларын, гаиләсен калдырып, шул намазга басыр өчен ди. Рагбатан фи ма инди. Миндә булган нәрсәне теләп, ва шафакан мимма инди. Һәм миндә булган нәрсәдән куркып. Нәрсә турында сүз бара? Рагбатан фима инди, миндә булган нәрсәне теләп, ягъни җәннәтне теләп. Шуңа күрә искә төшерәм. Ман сама Рамаданан иманан ва хисабан гуфир лаху ма тaqaddama мин замби. Кем дә кем Рамазан аенны иман белән һәм Аллаһыдан әҗир савап көтеп ураза тотты икән, анарга гөнаһлары гафу ителә. Шулай бит? Менә монда акцент нәрсәгә? Әҗир көтеп, расчетлап. Бу да кеше. Рагбатан фима инди, Аллаһыдан җәннәтне көтеп. Болай гына түгел. Я Раббым, син миңа савап бирәсең, шуңа күрә мин торам. Конкретика. Ягъни бу дөньяда адәм баласы, ягъни мусульман кеше башка кешеләргә карата ул алардан бер нәрсә көтми. Ләкин без Аллаһыдан көтәбез. Иң юмарт ул Аллаһ субхану ва тааля. Димәк, аның җәзасы да бик зур юмарт булачак. Бик зур дәрәҗәдә булачак. Хәтта нинди дәрәҗәдә булуын без аны күз алдыбызга китерә алмыйбыз. Ул бит булачак, барыбер, 100%. Ва шафакан мимма инди. Һәм миндә булган нәрсәдән куркып, ул нәрсә турында сүз бара? Ул җәһәннәм уты турында бара. Бер яктан җәннәт тап, икенче яктан җәһәннәмнән куркып. Хәтта теоретик рәвештә карасак, җәннәт булмаса да, барыбер җәһәннәмнән куркасың бит инде, анда керәсе килми, килми. Бездә дөньяда булган ут Аллаһка җәһәннәмдә булган уттан сыгына. Шуңа күрә бер кеше галимгә әйтә, ничек инде бездә булган ут җәһәннәм утыннан сыгансын инде, ничек инде ут бит инде ул. Бу алда тәникәсен башына тындырды теген, ватты башын. Авыртамы ди башың? Авырта. Менә бу балчыктан да, син дә балчыктан ди. Курка. Бу бит хакыйкать. Шуңа күрә рагбатан фи ма инди, миндә булган нәрсәне теләп, җәннәтне, җәннәттә булган ләззәтләр, хатын-кызлар булсынмы, синең сауда сәламәтлеген, матурлыгын, матур яшәвең, ләззәтләр, ва шафакан мимма инди. Һәм миндә булган нәрсәне куркып. Нинди генә дәрәҗәдә без күз алдыбызга газап китермәсәк, менә бу күз алдыбызда булган иң начар, иң явыз азап, ул җәһәннәм белән чагыштырганда уенчык кына. Шуңа күрә без сезнең кайтабыз нәрсәгә? Гыйбадәт әркәннәренә кайтабыз. Башта мәхәббәт, ике канат курку вә өмет. Менә шулай без очабыз. Куркабыз, гөнаһтан ерак булабыз, тырышабыз гыйбадәтләрне дөрес эшләргә һәм өметләнәбез. Аллаһ та безнең хаталарны белә, барыбер өметләнәбез, гафу итер дип, кабул итер дип. Ике канат белән. Изгелек кылабыз, җәннәткә омтылабыз, телибез җәннәт һәм җәһәннәмнән ерак буласыбыз килә. Һәм Аллаһ та киләчәктә шуны бирәчәк тә безгә, нәрсә без телибез. Ничек син Аллаһ турында уйлыйсың, Аллаһтан сиңа карата шулай. Бу беренче булды. Бу тәһәҗүд намазы. Менә тәһәҗүд намазына тордың, бел. Аллаһ субхана ва тааля сине менә шул иң мөһим, иң зур дәрәҗәле җыелышта искә ала. Һәм Аллаһ Тәгалә белә. Әле моннан тыш күпме моның э, файдасы без белмибез. Беләбез, җәннәткә керербез иншалла ан аркылы, ләкин бу дөньяга да ул кайта, кардәшләрем. Менә нинди дәрәҗәдә Аллаһ Тәгалә безгә савап вәгъдә итә икән, шул дәрәҗәдә без ул гыйбадәткә мохтаҗ. Димәк, әгәр дә шул тәһәҗҗүд намаз өчен сине Аллаһ Тәгалә шундый җыелышта искә ала икән, димәк, без үзебез физик яктан да, рухи яктан да менә бу гыйбадәткә мохтаҗ. Бу дөньяда да, киләчәктә дә. Ул бит тәһәҗҗүд намаз физик ягыннан карасак, әлбәттә, аның өчен эшләргә кирәкми. Бу нәтиҗә. Э, хикмәт. Асылы Аллаһка итаать без аны эшлибез. Ләкин мисал өчен генә китерәм. Сүзем буш түгел дип. Тәһәҗҗүд намазына тору күпме дәрәҗә кеше олы яшьтә, анарга тагын да нирәк, ул анарга мохтаҗрак, чөнки бу инсульт һәм сердечный приступның профилактикасы була. Бу физик яктан гына. Бу медицина әйтә моның турында. Без аны Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәк тә, бу чыга торган нәтиҗә. Ләкин аның өчен эшләсәң, бу дөрес булмый, бу гыйбадәт булмый. Чөнки гыйбадәт гыйбадәт булыр өчен син ниятең Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Бу мисал гына факат. Сүзем буш булмасын дип. Ягъни файдасы рух өчен дә, җәсәд өчен дә, бу дөньяда да һәм ахирәттә дә булачак. Бу беренче төр. Бу бөтен үзен караватын, хатын, баласын калдырып, бит кайбер чакта да төнлә балаң килеп ята синең янына, син кочаклап ятасың, калдырасы килми бит. Тәмле бит йоклый ул. Калдырасың, басасың, Аллаһка гыйбадәт кыласың. Тәһәҗҗүд намаз. Ике рәкәгать булса да. Шуңа күрә әгәр дә сине Аллаһ Тәгалә уята икән төнлә, төнлә, туалеткамы булсын, нинди дә сәбәп булмасын, нинди нәрсә теләк булмасын, уяндың икән төнлә, кайчан тәһәҗҗүд укып була, хотя бы ике рәкәгать укып ят инде. Бит Аллаһ Тәгалә сине уятты. Бу зур нигъмәт. Әле төнге намаз түгел, иртәнге намазга кеше тора алмый. Кайбер кешеләр иртәнге намазга торырга авыр. Ә монда кешене Аллаһ Тәгалә тәһәҗҗүд намазына уята. Шуңа күрә уягың икән, ятканда инде үзеңә бер фикер сал үзеңә. Уянсам тәһәҗҗүд намазына торам. Һәм бер галим әйтә, шуны матур сүз әйтә. Әгәр дә кеше ди, ятканда тәһәҗҗүд намазына торам дип ятса, шундый ният белән, ләкин йоклап калса, ул шул тәһәҗҗүд намазын савабын алачак, ә йокы бу очракта Аллаһның бүләге булачак монарга. Ләкин әгәр дә кеше төнлә уянып, ялкауланып тормаса, бу зур нимәте калдырган була. Әлбәттә, гөнаһлы булмый, ләкин шундый фурсатны югалткан була. Алла Тәгалә һәрберебезгә дә тәһәҗҗүд намазын көн саен үтәргә насыйп әйләсә иде. Шундый савабын. Икенче төрле кеше. Икенче төре. Раҗулин катала фи сабилиллаһи. Бу Аллаһ юлында сугышты. Кырга чыгып, ау кырында сугышып нитеп җиргәндә, бу караса, фанһазама асхабуху. Моның дуслары, иптәшләре, кардәше кача башладылар. Аучы, ау, ау инән. Кырыннан. Бу да теге качкан, бу да кача башлады бит инде. Фa'алима ма кан фa'алима ма алейхи фил фил инхизам. Ләкин ул белде, нинди гөнаһ шул ау кырыннан качу нинди гөнаһ икәнлеген белеп, фараджаа кире кайтты. Хатта юхрака дамуху. Хатта каны чыкканча кадәр. Ягъни бу сугышты, кире кайтып, бу сугышты. Һәм бер галим әйтте, бу кайтты гына түгел. Бу кире кайтып, сугышты, каны чыкса да, каны түгелсә дә, хәтта үлем күз алдында булса да, ул кире кайтмады, ул качмады аннан бүтән. Бу галим әйтә. Фаякулуллаху лималайкати. Аллаһ тагын моның турында әйтә. Унзуру иля абди хаза. Менә бу кылыма карагыз әле ди. Раджаа хатта юхрака дамуху. Бу ди кире кайтты, хатта каны чыкканча кадәр сугышты. Тагын бер нәрсә, ни өчен? Рагбатан фима инди ва шафакан мимма инди. Хатта юхрака дамуху. Миндә булган нәрсәне теләп һәм миндә булган нәрсәне куркып. Хатта каны чыкканча кадәр ди. Бу кеше тагын теләде җәннәт, җәһәннәм теләмәде. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, бу ике төрле кеше нәрсә берләштерә? Болар дөньяда булган яраткан кешеләр нәрсәләрне калдырып, үзләрен нәфесләрен яраткан нәрсәне калдырып, Аллаһны өстән күреп, Аллаһ яраткан нәрсәне өстән күреп, Аллаһка итаат иттеләр, гыйбадәт кылдылар. Изгелек, изгелек кылдылар. Шуңа күрә ди Аллаһ Тәгалә боларга гаҗәпләнде. Ә бу дәрәҗә, кардәшләрем. Аллаһ субхану ва тәгалә һәрберебезгә дә, безнең гаиләләребезгә, әлбәттә, безнең балаларыбызга, хатыннарыбызга, без бит аларны Аллаһ ризалыгы өчен яратабыз, шундый кешеләрдән булырга насыйп итсә иде. Гел Аллаһ субхану ва тәгалә безләрне, аларны шундый зур дәрәҗәле җыелышларда искә алып, нәтиҗәсе җәннәт булса иде. Субханaka Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.